Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Болта белән үтерүчене 10 елга ирегеннән мәхрүм итәләр. Татарстан Республикасы югары суды шундый карар чыгарды. Мәләкәс елгасы аша күпер салу эшләре дәвам итә. Реконструкция эшләре ничә процентка башкарылган? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 242 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 17 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 10 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 32898 очрагы билгеле. Аларның 26241 терелгән, 165се узган тәүлектә. Түрәгә карата суд. Чаллы шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьевага карата административ эш кузгатылды. Россия коммунистлары җирлеге бүлекчесе лидеры шимбә көнне Җиңү паркында оештырылган санкцияләнмәгән митинг өчен хөкем ителә. Башта пикетта 200-гә якын кешенең катнашуы ниятләнгән. Бу җирле хакимият белән килештерелгән. Масса күләм чараларны тыю һәм чикләүләр белән бәйле рәвештә әлеге чарада гамәлдән чыгарылган. Ләкин вакыт әз булу сәбәпле бу хакта барысына да хәбәр итеп булмаган. Шәһәр советы депутаты сүзләренә караганда, ул пикетка анда катнашучылар чараның гамәлдән чыгарылуын хәбәр итү өчен килгән булган. Суд депутатка карата административ эшне карап, нәтиҗә чыгарган. Әмма Гурьева аның белән риза түгел һәм аңа шикаят бирергә ниятли. Я отстаиваю интересы народа, а народа очень много, так ведь? Вот, поэтому всегда, во все времена народ побеждал, побеждает правда и справедливость не только в сказках, но и в жизни, иначе бы нашей жизни не было. Поэтому мы будем, во-первых, отстаивать свои права, будем подавать на обжалование, пройдем вплоть до Верховного суда России. Татьяна Гурьева аңлатканча, ул җаваплы кешеләрнең берсе була. Нәкъ менә шуңа күрә дә бу чараны гамәлдән чыгару турында халыкка хәбәр итүне ул үз вазифасы дип санаган. Суд карары буенча аңа 20 мең сум күләмендә штраф рәвешендә җәза билгеләнгән. Татарстан Республикасы югары суды Чаллының үз көндәшен балта белән үтерү белән бәйле резонанслы җинаять эше буенча хөкем карары чыгарды. Исегезгә төшерәбез. 18 сентябрьдә Чулман проспектында 13 комплекста котышкыч фаҗига булды. Җинаять бөтен шәһәрне шок халәтендә калдырды. 37 яшьлек Алмаз Маликов көпә-көндез хәрәкәт тулы проспектта үзенең элекеге хатыны белән яшәүче ирне үтерде. Тулырак алдагы материалда. Утырыш залында гаепләнүче пыяла кабинада иде. Югары суд карарын ул тыныч кына тыңладым. Дәүләт гаепләве аны 19 ел ярым катгый режимлы колонияга хөкем итүне сорый. Маликова Алмаза Раисовича признать виновным в совершении преступлений, предусмотренных частью 1 статьи 115, частью 1 статьи 119 УК РФ, эпизоду от 9-10 сентября 2019 года. Исегезгә төшерәбез, 37 яшьлек Алмаз Маликов элекеге хатынның эше янында көтеп тора. Тикшерү версиясе буенча ул бергә яшәүче Егор белән килеп җиткәч, Алмаз Маликов автомобиль тәрәзәсен вата. Яшьләр төрле якка йөгерә, әмма Егорны эт куып тота һәм җиргә аудара. Шуннан соң Маликов зыян күрүчегә берничә тапкыр балта белән суга. Алынган җәрәхәтләрдән ир шундук үлә. Шуннан соң гаепләнүче үзенең элекеге хатынын эзли башлый. С момента преступления и до сегодня родители его подсудимого с нами на связь не выходили. Но, на мой взгляд, подсудимый не искренен в своем последнем слое и выражает такие мысли, что это ради того, чтобы скостить себе срок. Больше это никак. Искренности там никакой нет. Маликов мәрхүмнең әти-әнисенә мораль зыян өчен 2 миллион сум, Айгөл Маликовага 80 миллион сум компенсация түләргә тиеш. Ир 10 елга ирегеннән мәхрүм ителде. Ул аны катгый режимлы колониядә үткәрәчәк. Верховный суд Республики Татарстан не в полном объеме согласился с позицией государственного обвинения в части квалификации содеянного и предложенного наказания. В итоге суд признал мужчину виновным только в одном эпизоде угрозы убийством и убийстве без отягчающих обстоятельств, назначив наказание с учетом переквалификации действий подсудимого. Вопрос об апелляционном обжаловании приговора будет решаться государственным обвинением после тщательного изучения итогового судебного решения и протокола судебного заседания. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, психологик психиатрия экспертизасы нәтиҗәләре буенча ул үз гамәлләре өчен закон алдында җавап бирергә сәләтле дип танылды. Лилия Гатина, Елена Камалова, Алмаз Хакимов, яңалыклар. Мәләкәс елгасы аша күпер салу эшләре дәвам итә.
Эшләр август ахырында башланган иде, һәм ул инде 25%-ка башкарылган. Күпер ГЭС һәм Мәләкәс микрорайоны тоташтырып торачак. Бу шәһәр өчен бик мөһим корылмаларның берсе. Төзелеш эшләрен шәһәр мэре Наил Мәхдиев тикшерде. Яңа күпер һәр якка 2 аерым конструкциядан тора, ул утлар, койма һәм юл йөрү билгеләре белән тәэмин ителгән. Сейчас идут подготовительные работы по устройству ИПРС. Это временные сооружения, леса, на которых будет крепиться в дальнейшем, с которых будут работать люди по установке формообразующей опалубки. Мы готовимся к пролетному строению моста. По планам, вот сегодня 10 ноября, к Новому году мы должны забетонировать первое пролетное строение. Күпердән кала төзүчеләр су чистарткыч корылмалар белән дә шөгыльләнә. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев әйтүенчә, әлегә эшләр шәһәрнең яңгыр коюлары белән булган проблемасын хәл итү өчен эш башкарыла. Вы же знаете, что у нас ливневой канализации в городе нет, она не построена. Во времена строительства города ливневую канализацию построили только на 25%. Вот этот недостаток мы таким образом поэтапно устраняем. Вот эти локальные очистные сооружения, которые в составе проекта моста через Меликевскую, они заложены. Хәзерге вакытта эшләр график буенча бара, күперне киләсе елның октябрь айында тапшыру каралган. Шуңа да Наил Мәхдиев эшләр никадәр иртә бетсә, шул кадәр яхшырак дип саный. Шуңа күрә төзелеш бәйрәм ялларында да тукталырга тиеш түгел. 31, 1, 2, 3 и до 10 числа никто из ваших строителей бамбук на берегу Красного моря не курил. Бамбук можно курить и здесь. И вы не вздумайте в тот график, который вы мне принесете, включить, что вы отдыхаете с 31 по 10 число. Такой график я вам точно не подпишу. Төзелеш эшләрен алып бару өчен подрядчыга Фоменко урамында хәрәкәт чикләргә туры киләчәк. Бу әлбәттә шәһәр халкына уңайсызлыклар тудырачак, ләкин башкача эшләр дәвам итә алмый. Юлны ябу берничә айга каралган, түгел вакыты соңрак билгеле булачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 17 ноябрь көнне шатлык яшьләр үзәгендә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы Чаллы шәһәре башкарма комитетының мәгариф һәм яшьләр белән эшләү идарәсе ярдәме белән оештыра торган Халкым чишмәсе Төбәк-ара татар яшьләре милли иҗат фестивале узачак. Шараның максаты татар халкының мәдәни традицияләрен һәм мәдәни мирасын торгызу һәм саклау. Фестиваль нәфис сүз, вокал соло, вокал ансамбле, халык биюе, уен коралында уйнау, татар халык декоратив гамәли сәнгатенең күргәзмәсе, халык кәсепләре, тегү эшләре һәм башка номинацияләре буенча үткәрелә. Анда катнашу өчен 14 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган яшьләр чакырыла. Катнашу өчен 15 ноябрьгә кадәр билгеләнгән форма буенча гариза тапшырырга һәм конкурс эшләрен беркетергә. Халкым чишмәсе тамгасы белән электрон адреска хат җибәрергә кирәк. Фестивальның беренче этабы онлайн һәм офлайн форматта узачак. Чара офлайн рәвештә Шатлык яшьләр үзәгендә Чаллы шәһәре Тынычлык проспекты 59 йорты адресы буенча үткәрелә. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Чай JT. Необыкновенный черный чай с высокогорных районов солнечного острова Цейлон. В магазинах вашего города. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.